Бу мөфтинең Нурлат районына тәүге килүе иде. Шуңа да очрашу аеруча җанлы үтте. Республиканың төрле районнарыннан җыелган мөхтәсибләре мөфтигә башкарылган һәм башкарыласы эшләре хакында сөйләде. Борчыган сорауларын уртаклашты. Ә бүгенге көнгә алар бихисап. Бу очрашу әлбәттә теге без галстуков дигән шикелле кашан мөфти хәзрәтебез мөхтәсибләр белән утырып, мөхтәсибләрдә нәрсәләр җитә, нәрсәләр җитми, нинди проблемалар бар, нинди эшләрне алмый, көче җитми микән, башка нәрсәгә һәм шуңа күрә мөфти хәзрәтебез менә шулай казыятлап, менә төрле районнарга чыгып, шушында баш хәзрәтләре белән мөхтәсибләре белән утырып, сөйләшеп, бүтәнесе хәл ителә инде. Очрашуга Татарстан Республикасы Президенты аппаратының дин белән эшләү идарәсе вәкилләре, диния нәзарәте бүлеге җитәкчеләре килгән иде. Бу мөфтигә сорауларны урында ук бергәләп чишү юлларын эзләргә ярдәм итте. Бүгенге көндә мәчетләрдә проблемалар җитәрлек. Ут, су, газ өчен түләүләр, транспорт булмау, имамнарга хезмәт хакы түләү. Бу мәсьәләләрне хөкүмәт белән дин бердән булып эшләгәндә генә чишеп була, диде мөфти. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренчедән Ирактан башладык. Шуның өчен Нурлатка килдек. Аллаһ шөкер, имамнар, мөхтәсибләр белән аралашканнан соң төрле проблемалар турында сөйләштек. Иншаллах, чишү юллары эзләрбез дип өметләнәм. Газ мәсьәләсенә килгәндә безнең президентыбыз кул куеп, бу Мәскәүгә хат китте. Күптән көтеп торабыз җавап. Аннан соң әлбәттә башка проблемалар да бар. Диния нәзарәттә һәрбер имамга зарплатын түләргә мөмкинчелеге юк әле. Ләкин шул юлларны эзләйбез. Президентыбыз белән дә сөйләштек. Иншалла, уңай җаваплар булыр әле дип өметләнәм. Камил Самигуллин районыбыз башлыгы белән дә күзгә-күз карап сөйләште. Нигездә сүз яңа мәдрәсәне файдалануга тапшыру хакында барды. Хәзер илгә белемле кадрлар җитешми. Шуңа да мәдрәсәләр өчен уртак программа төзелеп, шәкертләр шуның буенча укытылачак. Бүгенге актуаль проблема читләрдә ул бер генә нәрсә. Безнең имамнар картайды. Безгә имамнар кирәк. Имамнарны укытучы мәдрәсә кирәк. Мәдрәсәдән соң аларга эш кирәк. Һәм дә иң мөһиме имамның статусы кирәк. Һәм дә имамның эш хакы кирәк. Менә шушы проблемалар алар. Мондый очрашулар алга таба да дәвам ителәчәк. Хәзер республика 9 казыяткә бүленгән. Һәр чәршәмбе саен мөфти үзенең ярдәмчеләре белән дин проблемаларын урында чишү өчен районнарга чыгачак.